Бу узын, узак һәм хәтта ялыктыргыч елларда менә шундый юка гына әмма эчтәлеге ягыннан шактый бай китапка тап булдым. Татар милли мәктәпләренең үсеш тенденцияләре дип аталган 20 ел элек үк басылып чыккан бу фәнни монография сорау катыш шомлы уйлар өйрмәсен тудырды. Бирдә язылганнарга инде тарих исе сеңеп бара. Мәсәлән, 2000 еллар башында Татарстанда һәр мәктәпкә уку планнарының 100гә якын варианты тәкъдим ителгән булган. Татар телен һәм әдәбиятны ул заманнарда без атнасына 7-8 сәгать өйрәнгәнбез. Чагыштырыр өчен, бүген үзәктән уку планының нибары 6 варианты гына төшә, һәм аларның кайберләрендә әле туган телләрне укыту бөтенләй дә юк. Һәм иң мөһиме, полингваль һәм билингваль үсеш юнәлешләре инде 90-нчы еллар башында ук мәктәпләргә актив рәвештә кертелә башлый. Уфтансаң да, уфтанмасаң да, бу байлыкны инде кире кайтарып булмас. Әмма бу нисбәттән халыкның бер мәкале искә төшә. Ашың пешмәсә, битең пешә диләр бит халыкта. Ләйлә, шундый матур хадистән менә башланып китә сезнең үзәгегез, әйме? Әти, әни баласына биргән иң хәерле нәрсә, яхшы әдәп, тәрбия һәм тел дип тә өстәр идем әле мин. Дөресме? Һәм туган теле, ана теле. Әйе. Халыкның тынгысыз йөрәгенә ачкычны каяндыр ерактан Каф таулары артыннан эзләп йөрисе түгел икән. 5 ел элек Казанда ачылган бу шәхси балалар бакчасының татар телендә укыту һәм тәрбия бирү эшенә мөкиббән китеп, аны зур ихласлык белән башкаруын аңлар өчен бу диварларга бер күз төшерү дә, әйләнә-тирәңә бер колак салу да җитә кебек. Биредә дәүләт бакчаларыннан аермалы буларак әниләрне һәм бәбиләрне тигез күрәләр. Бишектән әле аерылып җитмәгән сабыйлар тормышларындагы тәүге дәресләренә иң кадерле һәм ышанычлы кешеләре белән бергә аяк баса. Әлеге педагогик алымның уңай яклары гаять күп. Бер яктан әнисе канаты астыннан чыкмыйча яңа белемнәргә ия булу баланың эчке халәтенә уңай тәэсир итә. Әйләнә-тирә дөньяны танып белү тыныч, тотрыклы шартларда бара. Икенче яктан шәһәр мөхитендә туган теленнән аеры яшәгән яшь гаилә тәрбияченең башта күз карашыннан, ярты сүзеннән, тел төбеннән, ымыннан аңлашып туган теленә тартыла. Үсә торгач, ныгыгач, төпләнгәч, тернәкләнгәч, туган телендә инде зурларча сөйләшергә, аралашырга тәвәккәлли. 3, 4, 5 бармакларны саныйбыз. Бармаклар үз диләр, дусташтырабыз. Тату диләр, шып диләр. Я сама по-татарски, конечно, плохо разговариваю в связи с тем, что я мало общаюсь на татарском языке. В основном у нас везде на русском языке. Вот. А в детстве я сама разговаривала на татарском, но, к сожалению, это все... Язык был потерян в связи с тем, что мало общались мы. Вот. А планирую, да, чтобы сын разговаривал на татарском языке. Жалеете сейчас? Жалею. Потому что очень сложно бывает понять, особенно числа. Да, жалею о том, что плохо разговаривал на татарском. Скажите, что дал бы вам еще один язык, как вы думаете? Родной язык, какие возможности вам дал бы еще? Вы бы узнали бы, например, свою культуру, свою литературу больше, глубже, шире? Да. То есть вы сегодня хотите вот это все передать своему ребенку, да? Да, конечно. Но минем өчен бик мөһим. Татар теле, чөнки әгәр дә үз телеңне белмәсәң инде, ничектер әйтергә. Ул бит инде оят булырга тиеш үзеңә. Үз телеңне белмичә, чит телдә, рус телендә сөйләшәсең икән, ә үз туган телеңне белмисең, балаларың белми, ул бит инде үзеңнең ничегендә хөрмәт итмәү. А вы была нәрсәләр? Фарали Мөхәммәд. Бу нәрсә? Окошки. Ташбаканы тәрәзәләр бар икән. Ташбаканы ие булгач, өйнең тәрәзәсе булырга тиеш бит инде, Мөхәммәд. Безнең балалар бакчасы 3 яшьтән алып 7 яшькә хәтле ул билингваль система белән бара. Бер остаз тулаем татарча сөйләшә,
балалар белән 20 балага 2 остаз, 2 тәрбияче, берсе татарча гына сөйләшә, ә бер остаз ул инде ассистент кебек була, икенче остаз кебек ул инглизчә генә сөйләшкә. Ул шундый гадирәк дәресләрне алып бара, Active English, Craft Time, English Lesson кебек шундый инглизчә дәресләрне алып бара. Ата-аналарга әлбәттә әйтәбез, һәм алар безгә шуны өчен дә яраталар. Чөнки инде гаиләдә татарча биреп, монда алар дәвам итәләр һәм яңа телдә өйрәнәләр инглиз телен. How many? 2. Go. 1, 2. What is it? Go back to start. 1, 2, 3. Бу балалар бакчасы безнең татарча белгән балалар өчен ясалган иде. Әмма шундый балалар елдан ел әзәеп бара. Без аларны менә каршылабыз ата-аналарны. Һәм алар хәзер төркемдә менә чиста татарча гына сөйләшкән 3 яшьлек бала 30% төркемдә. Алар әзәеп бара. Һәм шуңа без үзебезнең программаны да әз генә үзгәртеп барабыз. Мәсәлән, без шундый карарга килдек, 2-3 яшьлек төркемдә бәлки инглизчәдән башламаска, төпләп татар телен бирергә әле. Бишектәге бала бишкә төрләнә диләр һәм бу халык теленнән чыккан канатлы гыйбарә иң беренче чиратта баланың мөмкинчелекләре турындадыр. Балалар кеше яшьтән үк берничә телне җиңел үзләштерә ала дигән гыйльми фаразлар нәкъ менә шундый туган телебездә тәрбия биргән, укыткан мәктәпләрдә, балалар бакчаларында чынга аша. Әлбәттә, билингваль баланың мөмкинчелекләре күп. Ул толерант була, башка культурага ачык була. Бер яктан аның когнитив функциялары әйбәт, ул җиңел яңа информацияга җиңел кабул итә. Татар телен белгән балалар, рус телен, татар телен белгән, алар инглизчәне җиңелрәк үзләштерә. Чөнки татар теленең һәм инглизчәнең фонетикасы охшаш, андан дигән авазлары, аларның инде артикуляциясы гибче дип әйтәм инде була. Һәм бу инглиз теле авазлары аңа татар теле белгән балага җиңелрәк бирелә бер яктан. Һәм икенче фактор, һәр яңа телне бөтен балалар һәм бөтен кешеләр җиңелрәк кабул итә, җиңелрәк үзләштерәләр. Яңа телне. Димәк, берничә тел белгән сайын һәр яңа тел җиңелрәк һәм җиңелрәк бирелә. Лингвистлар хисабы буенча җир йөзендәге барлык халыкның киң дигәндә 70% 2 телне камил белә. Димәк, бер телне белүчеләрнең күрсәткече 30%-тан да ким. Шулай булгач, дөнья кешесе дип әйткәндә иң беренче чиратта берничә тел белгән, берничә телдә җиңел аралашырга сәләтле адәми бер затны күз алдына китерергә тиештер без. Россиядә яшәүче халыкларның күпчелеге нәкъ шушындыйлар. Без татар, башкорт, чуаш, якут кебек халыклар туган телдән тыш рус телендә беләбез, чит телләрдә өйрәнәбез. Милли республикаларда яшәүчеләргә ата-бабаларыннан шундый кыча алмаслык мирас зур бүләк калдырылган бит. Билингвизм – это самый лучший подарок, который могут сделать родители своим детям. Это отсрочка деменции, то есть на 5-7 лет минимум вы можете отсрочить болезнь Альцгеймера. Многие профессора, которые занимаются вопросами билингвизма, выступая на конференциях, приводят факты, цифры, во сколько миллионов, миллиардов евро или долларов обходится государству борьба с болезнью Альцгеймера. И говорят, что билингвизм – это бесплатное средство именно в этой борьбе. Профилактика. Да, профилактика. Здесь очень важно, они говорят именно о ежедневном использовании двух языков. То есть именно вот это переключение с языка на язык – это своего рода зарядка для мозга. Әмма туган телебезгә рәхмәт диярдәй, мәдхия әйтердәй көчебез җитә микән? Баш миен эшләтер өчен, аны һәр яклап үстерер өчен ата-аналар балаларын нинди генә түгәрәкләргә генә йөртми. Киләчәк буынны үзебездән акыллырак, яхшырак, камилрәк күрәсебез килә бит. Шахмат, мантыйк, менталь арифметика дәресләре акылны үстерә торган менә дигән корал, сүз юк. Әмма белгечләр әйтүенчә, телләрне өйрәнү, аларны тигез дәрәҗәдә тормышта чиратлаштырып куллану, ул баш миенең нәтиҗәле эшчәнлеген тәэмин итүче иң файдалы гамәл. Здесь именно переключение с языка на язык, по сути, это не требует каких-то дополнительных усилий, дополнительного времени, но именно требует мотивации человека, потому что иногда кому-то просто лень, иногда кто-то считает, что можно обойтись и без второго языка. Айгуль, скажите, а как работает именно мозг человека, который знает несколько языков?
Ну, он работает, конечно, намного быстрее. То есть именно концентрация внимания, реакции, они в этих тестах показывают именно высокие результаты. То есть эти все нюансы, они в любом случае заставляет мозг перестраиваться. И вот эта вот система, она начинает работать как компьютер, потому что все-таки язык – это самый лучший подарок эволюции. И вот именно уникальность языка, она как раз и заключается в том, что как все-таки две системы, коммуникативные системы, функционируют в головном мозге. Ике телне белгән кешенең баш мие тыгыз соры мәддәгә бай була. Соры мәддә минең тел һәм аралашу өчен җавап бирүче бер мөһим өлеше. Интеллект дәрәҗәсенең югарылыгы аның тыгызлыгына бәйле. Күп теллелек аңлау дәрәҗәсен, игътибарлылыкны киңәйтә, хәтерне, фикерләү сәләтен үстерә, акыл сайлыгын тоткарлый, үз идарәне яхшырта икәнен галимнәр инде күптәннән раслады кебек. Башка телләрдән өстен куеп, туган телен белгән, аны тормышында кулланган кеше рухи яктан тотраклы бер терәккә ия була. Туган теле аңа дөньяда кем икәнлеген аңлап белеп, үз милләте белән горурланып яшәргә ярдәм итә. Беренче тел ана теле керсә, хәтта менә төгәл предметларда, мәсәлән, математика, физика, логика кеше яхшырак үзләштерә икән һәм үзен җәмгыятьтә ышанычлырак хис итә. Типлерәк, нигезле, ныклы аякта басып тора. Һәм моны психологлар да дәлилли. Чөнки ул бит ана теле белән тел генә керми, үз-үзеңә ышаныч, синең үзеңнең тарихың, мәдәниятең, культурный код. Без бик күп әйберләрне ана теле аша сеңдерәбез. Беренче булып баш миендә ана теле урнашса, ул баланың киләчәктә уңышлы булуына барыбер бик зур. Зур терәк. Ата-ана нәрсә? Сезнең ничек булачак? Имтихан. Ега дигән бүкәй барлык килде, БДИ. Шулаймы? Ә ул БДИ дигән бүкәй рус телендә. Шуңа күрә ул нәрсә әйтә? Менә минем кадерле балам ди, бер нәрсә кирәкмәгән татар телен укып азапланмасын ди. Шуңа күрә бөтен фәннәрне русча укысын ди. Менә бу тамырдан ялгыш фикер гомумән өлкән буынга хас. Һәм билгеле алар тәрбияләгән балаларга да хас инде ул. Татар теле сезнең бакча артына чыккач кирәк булмаячак дип әйттеләр аларны. Ник ул вакытта бөтен рус мәктәпләрен тәмамлаганнар академик бүтәнләр юк математикадан? Алай булмады бит ул. Менә чагыштырып карыйк әле без татар мәктәпләрен, татарча укуны бетергәннән соң ничек булды микән? Менә шу математика буенча галимнәр татарларның артын кимеде алар. Кимеде. Чөнки минемчә кеше үзенең фән үз туган теле үзенең башны аркылы үткәрсә генә, ул аны чып-чынлап аңлый бу математикага һәм гомумән төгәл фәннәргә бик кат кагыла. Лев Выгодский шундый психолог булган. Ул белемчә физик, ләкин аның ул бөтен дөнья күләм талган психолог. Менә аның бар Речь и мышление дигән китабы. Устын чыккан ул. Менә ул китапта нәрсә язган? Бала 5 яшькә хәтле абстракт фикерләүгә ия түгел. Баланың абстракт фикерләве 5 яшьтән соң гына барлыкка килә. Димәк, ул туп дигәндә түгәрәкне күз алдында тота, чыккан дигәндә йөгереп торган бер нәрсә күз алдында тота, һәм инде 5 яшьтән соң төшенчә белән предмет аерыла. Туп дигәндә ул инде туптагы ата торган тупны күз алдына китерә ала. Түгәрәк дигәндә ул тупны түгел, бүтәнне түгәрәкне күз алдына китерә ала. Һәм шар дигәндә һәм башкалар. Ә без нишлибез? Ә без менә шу вакыттан аны русча гайда башлыйбыз. Димәк, бала үз телендә абстракт фикерләүгә ия булмый инде. Ул татарча уйламаячак. Без дә курайдай сызгырып гомер уздырмадык. Бурылышлы 90-нчы еллар мәктәпләргә алып килгән үзгәрешләр күп теллекне үстерүгә зур этәргеч булды. Мәктәпләргә тигез дәрәҗәдә 2 дәүләт теле дә кертелә башлады. Ул заманнарда татар теле һәм әдәбияты атнасына 8 сәгатькә кадәр укытыла иде. Татар телен өйрәнү өчен яңа типтагы дәреслекләр, төрле программалар төзелә, мәктәпләр төрле укыту методларын һәм күп теллекне үстерү модельләрен куллана башлый. Ул дәүрдә халыкның үз туган теленә булган ихтыяҗының күрсәткече дә шактый югары була. 81,7%. Бу халыкның гадәте күрсәткече. Какшамас яшәү халәте булып калырга тиеш иде кебек.
Тиешен тиештә, ник соң сөрлегеп калдык әле без. Мәктәпләрнең якты тормышына кара күләгә төшүгә йомры-йомры сүзләр, вәгъдәләр, бурычлар сабын кугындай юкка чыкты. Бүген үз баласына татар телен туган тел буларак укытуны 63% ата-ана гаризалап сайлый. Әле бу күрсәткечләр эчендә татар телен дәүләт теле буларак укырга теләгән башка милләт балалары да бар бит. Димәк, реаль саннар моннан да ким. Бу мөнәсәбәткә кем юнәлеш бирде соң әле? Гаеп атта да, тәрттәдә дә бардыр. Бәлки шулай да түгелдер, бәлки шулайдыр да. Билингвал укыту дигәннең 4 төрле түрі бар. Беренче түрі, менә хәзер аны бик интернешнл, менә без инде укытабыз татарча, башлангыч классларда диләр. Яки тәрбия дәрсе татарча укытабыз. Менә шундый түрі бар. Ул телне гомумән бетереп алып бардырган нәрсә. Икенче түрі, менә без бит инде татар телен татарча укытабыз. Һәм башка кайбер гуманитар фәннәрне укытмыйлар. Так? Мәсәлән, физкультура белән хезмәт. Һәм менә бу икенче түрі шулай ук телне бетеп алып бара. Һәм соңыннан бар инде өченче түрі телләр тигез дәрәҗәдә укытыла. Яки гомумән татар телендә генә укытыла. Менә бу мәсьәләдә мин үзебезнең президентыбыз Рөстәм Миңнехановның сүзенә бик хуплыйм һәм яклыйм. Безгә татар мәктәпләре кирәк дип әйтте ул. Моннан күпмер вакыттан элек. Шулаймы? Татар мәктәпләре кирәк дип әйтте безгә. Нык селкетте тормыш җиле, заман дулкыннарын нык шайкалтты. Башыңа төшкән икән авырлыклардан баш тартып булмый. Аларга күнегәсең. Кешенең баш мие шулай корылган. Югалтулар булды әлбәттә, әмма язмыш белән гапләшеп булмый. Сүз кирәкми, эш кирәк. 5 ел элек Казан дәүләт университетының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе филологлардан тыш республика заказы буенча татар мәктәпләрендә төгәл һәм гуманитар фәннәрне 2-3 телдә укыта алырлык билингваль һәм полилингваль укытучыларны әзерли башлады. Бу студентларга 3 иләк аша узарга туры килде дисәк тә ялгышмабыз. Алар көчле математиклар булырга тиеш. Шул ук вакытта үз фәнен төрле телләрдә белергә һәм иң мөһиме киләчәктә мәктәптә эшләргә әзер булырга тиешләр. Үз фәнегезне бирү нинди телдә җайлырак? Миңа үземә рус телендә укысам да шул мәктәптә, миңа үземә хәзер укытырга татар телендә уңайлырак шикелле. Менә балалар белән аралашканда сез иң беренче чиратта нәрсәгә игътибар иттегез? Балалар күбесенчә рус телендә аралашалар. Ләкин татарча сөйләшеп китсәң, беләсең, алар татар телендә беләләр икән. Һәм синең кырыңа киләләр, татарча сөйләшә башлыйлар синең белән. Син белсәң татар телен, сине күбрәк яраталармы, белмим, ничектер якын итәләр. Якын итәләр әйе. Менә без хәзер ярый рәхмәт яусын республика җитәкчелегенә һәм университет җитәкчелегенә. Менә без хәзер менә шулай иттереп кичкенә генә ничкә тамыр рәвешендә татарча укытуны саклап калырга тырышабыз. Әгәр дә булмаса бөтенләй булмас. Чөнки без хәзер менә дәресләрдә без фактта мәктәп җибәргән хатаны, җинаятны бетереп буенча төзәтәбез. Татар телендә төгәл фәннәрне укыткан белгечләргә Татарстанда ихтыяҗ соңгы елларда шактый кимсә дә, дөнья күләсә дип остазлар өметтән өзми. Өмет халыкның бит күңел халәте. Ата-аналардан нәрсә тора? Ата-аналар хәзерге вакытта пассибилгә. Ник мин үземнең кадерле баламның кадерле баш миен кирәкмәгән татар телен укытып җавабым дә. Без әйтәбез инде, әйдә кирсә инде бу мәктәпкә. Ул анда укыячак инглизчәгә дә, русчага да, татарчага да. Беләсез бу нәрсәгә шаган? Мин кичкенә чакта безнең авылга ипи кайтадыр бик әз. Күрше урысална кайта, ул безгә кайтмый. Без аны граница торабыз, шулай ул. Ипи кайтканда кибетчеләр аңар өстәп бирәләр. Я сасаган балык, я каткан конфет, печенье, алмасаң ипи бирмиләр. Менә чагыштырам шулай. Минем телем ташландык әйбер түгел. Аны алай мыскыйта ярамый. Ул нигездә торырга тиеш. Әгәр нигездә ул икән, калганы юк. Ала булырга тиеш түгел. Инглиз теле белән кешене хәзер шаккатырып булмый. Ул үзеннән үзе булырга кирәкле факт. Мәсәлән, һәрберебезнең дә машина йөртү өчен правасы бармы? Һәр современный бүгенге заман кешесе дә инглиз теле белергә тиеш дип саныйм. Аның белән кешене шаккатырып булмый. Хәзер минемчә
Киресенчә, үзеңнең милли ана телеңне белү, аны камил дәрәҗәдә белү, үзеңнең мәдәниятыңны белү, бай тарихыңны белү белән кешене шаккатырып була. Татар теле белән берлектә барган татар мөхите, татар милли үзаңы белән балган балаган ягымлылык, җылы мөнәсәбәтләр, ничектер әхлакый тәрбия белән моңа да тартылалар. Тел генә түгел, аларга менә балама әйбәт мөнәсәбәтләр, бу безнең иң беренче максат баланы ниндер ярату мөхитендә, ихтирам мөхитендә тәрбияләргә һәм гореф-гадәтне ниндер үз төплелек бирергә. Мин ниндидер перекати поле түгел, тарихым булмаган, мәдәниятем булган ниндер кеше түгел, мин беләм үз гореф-гадәтләремне белән, үз милләтемне. Әгәр дә без үзебезнең шушы тел буенча бүгенге көндә кызыксындыра алабыз икән укучыны, технологияны үзгәртәбез икән, үзебезнең эшләү технологиясын, я белмәсә үземнең мин алымнарымны үзгәртәм икән, үземнең предметымны яратып мин башкаларга бирә алам икән. Балалар бит алар бик талантлы балалар безнең, бик сизгер, һәм балалар безнең нинди предмет булуына карамастан кызыксынып китәләр. Бик нык кызыксынып китәләр. Шуңа күрә моның күбесе безнең үзебездән тора. Ансат бит ул башкага аударып калдыру. Менә шушылай инде, менә булай инде дип. Яратмыйлар инде, әйме? Мискенләшү ул бер повод кына. Менә алай булырга ярамый. Мискенләшергә ярамый. Алай дип карарга ярамый. Горурланып карарга кирәк. Минем үземнең телем дип. И тут все зависит от учителя, который влюбленный в свой язык, может быть, это татарский, может быть, русский и так далее, надо любить язык. Вот сейчас это любить детей. Нет, уважать детство надо. Любить всех сложно. Но вот язык, да, действительно, надо любить свой язык, так как ты любишь самого близкого тебе человека, и эту любовь передавать другим. Вот. А как? Каким способом? Ну, как и у любящих людей, у каждого свой способ, свою любовь доказать близкому человеку. Гомер узган сайын һәр кешенең яшәешкә мөнәсәбәте үзгәрә. Дуслыкка, туганлыкка син инде башкача, ниндидер яңа төсмерләр өстәп карый башлыйсың. Сайланасың, шикләнәсең, алдыңа, артыңа каранасың, 100 кат уйланасың. Әмма тормыш баскычларыннан узып барганда синең риясыз, эшкерсез остазларың, укытучыларың гына күңелең түрендә саклана бирә. Чөнки алар белән бергә узган гомер юллары матур бер хатирә булып калырга тиештер. Шуңа 2023 елны Россиядә устазлар һәм укытучылар елы дип билгеләү бик тә урынлы һәм вакытлы кебек. Нәкъ менә бу ел безнең туган телләрне укыткан укытучыларыбызга да мөнәсәбәт үзгәрер дип ышанып калабыз. Чөнки безнең укытучыларыбыз сайланыш кануннарына буйсынмыйча, бер теләктә, бер уйда халыкны үсешкә ымсындырып яшәтүче кешеләр бит.